الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Hürmetli din kardeşlerim, ak hakallar, ak hüyaktar, ak inedar, yaştar, yemeğat, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hüyüklü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir büyük bildəli hadisində aytıb çıxdı. Buniyel İslamu ala xamsin, İslam dini 5 negizdən qurulğan degan, həm birinci negizə o şahadəti la ilahe illallah və enne Muhammed Rasulullah, o şahidlik qılıb Allah Taala'dan başqa ibadətə layiqli ilah yox deyib, həm ikincisi o Muhammed həm peyğəmbəri deyib. Muhammed ana ilsihi həm peyğəmbəri deyib. Oşu bik zor büyük hadis. Həm oşu birinci negizə bulay gına birinci bulub düşməgən. Çünki ol, əgər də indi oşu birinci nigiz tərtib boyunca birinci nigiz dürüst bulha, dürüst isbatlanha, dürüst anı oşu nigizlənhə, oşu vaqtda ikincisi dört nigizləri qalğan 4 nigizləri ilə dürüst bulasaq. Əgər də indi birinci nigizə la ilahe illallah, kəlmə şəhadə, kəlmə təvhid dürüst nigizlənməhə, dürüst bulmaha, oşu vaqtda ikincisi namazlarla, urazahla, zəkətlə, hacıla dürüst bulmay degəndər qalimdarıbız. Həm oşu hüzlərdən böyügürək həm olaraq hüz yox. La ilahe illallahdan, Muhammed Rasulullahdan böyügürək həm olaraq hüz yox. Həm güzəllərək hüz də yox. Həm oşu hüzdən olaraq hüz də yox. Kişi taba almay. Qayı kişi eytər, ənkəm, əsəyim tip yox şul. Allah Teala mına oşu kəlmə şəhadə ol in birisi tura. Həm oşu kəlmə şəhadəni biz yüreklərimizdə in birisi urundarıda, yüreklərimizdə in birisi urunda bulğa teyir. Əgər də indi Allah Teala şunday qaidə alğan, əgər də indi oşu la ilahe illallah Muhammed Rasulullah bizim yüreklərimizdə honğa urundarda bulha, oşu vaqtda Allah Teala yanında biz honğa urundarda bulasaq biz. Əgər də indi oşu kəlmə şəhadə la ilahe illallah Muhammed Rasulullah bizden yüreklerimizde honga urundarda bulha, biz Allah Teala yanında honga urundarda bulasaq biz. Əgər də indi bizden yüreklerimizde kəlmə şəhədə la ilahe illallah Muhammed Rasulullah həm in xeyirli zikir ol. Oşu vaqtda birinci urundarda bulha, bizden yüreklerimizde biz Allah Teala yanında birinci urundarda bulabız. Tağın etəm, əgər də indi la ilahe illallah Muhammed Rasulullah bizden yüreklerimizde birinci urundarda bulha, biz də Allah Teala yanında qarşısında birinci urundarda bulasaq biz. Həm oşu hüzlərə biz bik muhtaç. Hətta oşu ihtiyaclıqlarımız aşamdan da, rizqdan da, havdan da, həm havanan da kübrək zurraq. La ilahe illallah hüzlərə biz bik muhtaç. Bizin yəndərimiz, qaliblərimiz, yüreklərimiz oşu hüzlərə havağa hamaq ihtiyaclığı bik zor, bik küp. Amma lakin kübəhə bilməy anı həm oşu küp kişilərdən la ilahe illallah Muhammed Rasulullah hüzlər yüreğində yuqanın həm andı turahında Allah Teala etkən ülgən yürək digən. Allah andı kişilərdə Allah Teala sıfatlağan ülgən yürək minən yürüy digən bunday kişilər. Çünki bu indi küfürlükə düşkən kişilər bulayındı. Amma lakin qahi vaqt oşu zikirdə in xeyirlə zikirdə la ilahe illallah Muhammed Rasulullah yabay xalq nadanlıqdan, öz nadanlıqdan mikən bilməy biz nisə ikən yabay xalq həm qahi bir firqalar bik netib anı bozdular oşu hüzlərdə. Oşu la ilahe illallah Muhammed Rasulullah hüzlərdə bozğandar öz nadanlıqdan səbəb olmayındı. Bozğandar həm oşu hüzlər şəriətə qarşı sığıb öz fikirlərin kiritkəndər. Məsələn, Peyğəmbərimiz Muhammed sallallahu aleyhi və səlləm küp hadisində aytdı, la ilahe illallah ul in xeyirli zikir, kim la ilahe illallah Muhammed Rasulullah aytə, tulahınsa şu vaqtda ul cənnətə kirəsək, həm fazilatları turahında küp aytırgan hadisləri var indi. Qayğı
фиркалар ошо һүзне кыскарттылар. Ошонда иң бөек һүзләрдә кыскарттылар, әйттеләр. Үз зикрләрендә алар әйтә, ошо ла илаха иллаллахтан алмаштырып, ла илаха иллаллахты алмаштырып, Аллаһ, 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 Аллаһ дип кына әйтәләр шундый зикрләрдә. Кайһылары ныгырак адашкан, алар әйтәләр Аллаһ, Аллаһ һәм ошо Аллаһ дигән һүзне бер алмашка ниттеләр, үзгәрттеләр һуа дигән. Һуа аның мәгънәһе ул була, ул. Һәм Аллаһтан башка икенче зикр әйтәләр ху дип әйтәләр. Мәсәлән, кайһы фиркалар зикр әйткән сакта ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах дип әйтмәйләр. Алар ошо һүзләрдә үзгәрттеләр Аллаһ, Аллаһка яки адашуга якынрак һәм түбәнрәк ху дигән. Һәм зур галимдар зур галимдар әйткәндәр, ул Куръан Кәримдә лә ошо зикр Алла итеп зикр итү һәм ху дип зикр итү һәм Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямдан да сүннәтендә исбатланмаган һәм сахабалардан да килмәгән ошо хәл, ошо зикр килмәгән, исбатланмаган һәм расланмаган. Һәм ошо фиркалар әйтәләр, ла илаха иллаллах зикре ул ябай халык зикр итә ди. Алла дип ул хас кешегенә зикр итә ди. Өченчесе ху дип ул хайланган кешегенә зикр итә ди. Дәрәҗә хәтта дәрәҗә куйгандар. Ла илаха иллаллахты ул ябай халык әйтә, Аллаһты хас кешегенә әйтә, ху дип ул хайланган Аллаһ Тәгаләгә якын кешегенә дип зикр итә дип шайтып үз адашуларын шайтып кирткәндәр. Һәм ошо адашулар, ошо фикерләр, ошо зиндик фикерләре, шәригатькә каршы килгән фикерләре шайтып алар йөртүсе булдылар инде. Шуның өчен ошо ниләрдә без әйтәбез, әгәр дә инде Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән ла илаха иллаллах ин Мухаммад расул ин хәерле дуга һәм зикр дип, һәм ошо зикрдән, ошо һүзләрдән, кәлимә шаһада һүзләрдән дә бөегрәк ул һүз таба алмай. Алла һәм ху был зикр шариатка туры килмәй. Һәм ошо һүзләр ул нигезһез һүзләр. Мәсәлән, хәтта бер мисал китерәбез. Мәсәлән, бер кеше эшкә керә һәм аны начальнигы бар ди, өстән бер мөдире бар. Ул бит мөдиренә исемләп кенә һәм исем һәм атаһының исемен генә әйтеп кенә әйтә. Мәсәлән, Сулейман Ахметович дип әйтә. Сулейман Ахметович, можно вам шайтып өндәшә инде. Без инде безгә тем более Аллаһ Тәгалә өндәшкән сакта без ла илаха иллаллах Мухаммад расулулланы тулыһынса әйтергә тиешбез. Әгәр дә инде кыскартсак, ул ошо һүзнең дәрәҗәһен кеше төшерә. Һәм ошо кайһы фиркалар ошо Аллаһ дип кенә зикр итүен һәм ху зикр итүен генә төрле яктан яклайдар. Мәсәлән, алар әйтәләр, Куръан Кәримдә бит язылган ошондай һүзләрдә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ан'ам сүрәһендә Алла тиендә буш һүз менән булышкан ерләрендә уларны ташлап кит. Алла тиендә уларны ташлап кит дип Куръан Кәримдәге булган аят менән дәлилләйдәр. Алла тиендә буш һүз менән булышкан кешеләрне калдыр дигән. Ошондай бер аят бар. Әмма ләкин ошо алданырак аның аятын, аның бөтә камил аятын тулыһынса укыһалар, бөтенем асыклана. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мона ошо һүзләрдән алдан килгән аяттар нисек әйтелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Allah kişiге bir nəmələ күндермәне тигәндә, улар Алланы тиешенчә баһаламаны. Әйт, кешегә күркәм, кешегә нур һәм кулланма итеп Мусага килгән китапты кем күндерде? Һез күп нәмәһен асып, күбеһен яшереп, уны кыртас кагыдына күсердегез. Һез үзегез дә, ата-бабагыз да белмәгән нәмәләргә өйрәтелдегез тиең. Алла тиең дә буш һүз менән булышкан ерләрендә уларны ташлап кит дигән Аллаһ Тәгалә. Тагын кутулыгынса укып сабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алла кешегә бер нәмәлә күндермәне тигәндә, улар Алланы тиешенчә баһаламаны.
Әйт, кешегә нур һәм кулланма итеп Мусага килгән китапты һәм кем күндерде? Һез күп нәмәһен асып, күбеһен яшерен уны кыртаска гына күсердегез. Моны иң мөһиме Аллаһ Тәгалә әйтә, моны әйткән сакта яртыһын әйтәһең, яртыһын әйтмәһегез. Һәм үзегез дә ата-бабагыз да белмәгән нәмәләргә өйрәтелдегез тиең. Алла тиң дә буш һүз менән булышкан ерләрендә уларды ташлап кит. Моны Аллаһ Тәгалә асык итеп күрһәтә шул кешеләрнең кылыктарын, ничек алар хәйлә кора, ошо дәлилләгән сакта ничек хәйлә коралар. Алар әйтәләр, Алла дип кенә зикр әйтергә ярай дип, һәм ошо һүзне әйтәләр, Алла тиң дә буш һүз менән булышкан ерләрендә уларды ташлап китти. Тулыһынса укыһак, мондан алдан килә аят, Аллаһ Тәгалә әйтә, шундый кешеләр фирқалар бар ти. Яртыһын һөйләйләр, яртыһын яшерәләр ти. Шул ук ошо кешеләрдә, шундый дәлилләгән кешеләрдә, моны алдагы аятын укыһа, бөтенем асыклана. Ошо вакытта ул яшергәндәр. Чөнки Аллаһ Тәгалә шундыйларды үзе тәнкыйтьләп әйтә. Шулай бер ягын гына яшереп әйтмәгез, тулыһынса әйтегез ди. Шуның өчен без, хөрмәтле мәгать, зикр әйтәк, ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ зикрде әйтәк, без тулыһынса әйтергә тиешбез. Мәсәлән, Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер улатаһы булган Али ибн Абу Талиб, афу итегез. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер улатаһы булган Абу Талиб дигән. Ул ислам динен кабул итмәне. Үз гомерендә яшәгән сакта тормышында ислам динен асык итеп кабул итмәне. Әмма ләкин ул Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямга бик нык зур ярдәмче булды. Һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям ошо агаһын, улатаһын бик нык һөйде һәм яратты. Әмма ләкин Абу Талиб ошо ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ һүзләрен исбатламаны үз гомерендә. Һәм улатаһы үлер сакта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям килеп әйтте уга: "Я улатаем, ла илаһа иллаллаһ әйт, ла илаһа иллаллаһ әйт. Ошо вакытта һин әйтһәң ошо ла илаһа иллаллаһ, мин һинең өчен шәфәгатьсе һәм яклаучы булырмын Аллаһ Тәгалә каршыһында" дигән. Әгәр дә инде Аллаһ дип кенә әйтһә, мәсәлән, Аллаһ дип үлгән кеше үләр хәлдә яткан сакта Аллаһ дип әйтергә еңелрәк бит. Әгәр дә еңелрәк булһа, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтер: "Аллаһ кына дип әйт, ошо вакытта һин янәткә керәсәкһең" дип. Юк, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте уга: "Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ" дип әйтте. Ла илаһа иллаллаһта тулыһынса әйт, ошо вакытта мин һинең өчен яклаучы һәм шәфәгатьче булырмын дигән. Һәм тагын Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте шундый һүзләрне: әгәр дә инде кем үлер хәлендә ятһа һәм ошо һүзләрне әйтһә, ул тыныслык табыр дигән. Ул ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ һәм ошо һүзләр менән ул янәткә керәсәк дигән Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуның өчен әгәр дә инде Алла Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйткәс, ошо һүзләрдә тулыһынса, без дә ошо зикрләрдә, ошо һүзләрдә, бөек һүзләрдә тулыһынса әйтергә тиешбез һәм кәмһетергә тиеш түгелбез. Чөнки иң хәерле, иң олы зикрләрдә без кыскартсак ул нәмәгә әйләнә ул. Ул кешенең үзен уйлап чыгарган бер шәригатькә әйләнә лә куя. Ул Аллаһтан шәригатенә туры килмәй һәм каршы чыга ошо кеше. Шуны өчен хөрмәтле мәгать, ничек Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, ничек Аллаһ Тәгалә безгә әмер иткән, кушкан, шулай эшләргә тиешбез. Хөрмәтле мәгать, һәм ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтеп кенә ошо дөньялыктан китүебез ул хәерлерәк булыр, хөрмәтле мәгать. Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызга ғафу итһен, ярлыкаһын. Ошо кәлимә шәһадә һүзләренең мәгънәһен тулыһынса аңларга безгә насип итһен, я Раббым. Аллаһ Тәгалә безне җәннәт фирдәүс әһелләрдән кылһын, я Раббым. Һәр беребезне Аллаһ Тәгаләнең яктыларын күрергә насип итһен, я Рабби. Аллаһумма анта рабби ла илаһа илля анта субханака инна кунна миназ залимин би рахматика архамар рахимин. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد حرمة لدين قداشترم أق قلدار أق إنذار يشتر يمغات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hüykülü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir bildəli büyük hadisində aytdı: "Buniyal İslamu ala xamsin."
ислам дине 5 нигездән корылган дигән һәм беренче нигезе ул шаһадати алла илаһа илляллах ва анна мухаммад расулуллах, ул шаһидлык кылу Аллаһ Тәгаләнән башка гыйбадәткә лаеклы илаһ юк дип һәм Мухаммад аның пәйгамбәре һәм илсәһе дип. Ошо хадис ул бөек хадис һәм ошо беренче нигез турында без аңлатмаһын дәвам итеп иншалла үтәсәкбез. Аллаһ Тәгалә әйтә Куръан Кәримдә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул афарайтум ма тад'уна мин дуниллаһи ин арадани Аллаһу бидуррин хал хунна кашифатун бидуррih أو أرادني برحمة هل هن بممسكات رحمتي قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. Әйт, үзегез табынган Аллаһнан бүтән заттарыгыз хакында уйланганыгыз бармы? Алла миңа бер зарар тейдергән булһа, улар мине коткара аламы? Яки ул миңа яхшылык эшләмәк булһа, улар шуны тоткарлай аламы? Тиен. Әйт, миңа Алланың булганы еткән, тәвәккәлләнгән кеше уга тәвәккәлләй ди Аллаһ Тәгалә. Ошо бик зур аят. Әйт, үзегез табынган Аллаһнан бүтән заттарыгыз хакында уйлаганыгыз бармы? Алла миңа бер зарар тейдергән булһа, улар мине коткара аламы? Яки ул миңа яхшылык эшләмәк булһа, улар шуны тоткарлай аламы? Тиен. Әйт, миңа Алланың булганы еткән, тәвәккәлләгән кеше уга тәвәккәлләй тиен. Ошо бик зур Аллаһ Тәгаләнең бер аяты Зумар сүрәһендә Аллаһ Тәгалә әйтә: миңа Алланың булганы еткән дип Аллаһ Тәгалә әмер итә. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямга шундый һүзләрне әйтергә әмер итә. Әмма ләкин ошо һүз һәрберебезгә кагыла. Һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә әмер итеп, фарыз итеп әйтә. Әйтегез, мусламандар, безгә Алланың булганы еткән дип. Безгә Алланың булганы еткән дип. Чөнки Аллаһ бөтә галәмдәрнең батшаһы. Ул батшаларның хак батшаһы. Анан да олорак батша юк. Ул ошо батшаларны юкка, ошо ердәге булган батшаларны барлыкка китергән. Һәм ошо батшалар, ердәге булган батшалар, хакимдар, солтандар, алар бит бакытлы сагына килгәннәр һәм алар бөтәһе Аллаһ Тәгаләнең кулы. Аллаһ Тәгалә ул хак сын батша һәм безгә Аллаһ Тәгаләнең генә булганы безгә еткән. Хасбуналлаһ дип гарәпчә әйтелә. Һәм хөрмәтле җәмәгать, әмма ләкин күп кеше ошо аяттарны аңламайдар. Хәтта үзен мусламан дип ханаһала, ул ошо ла илаһа илляллах кәлимә шаһада һүзләрен һәм аның шарттарын һәм мәгънәһен аңламайса яшәй. Хәтта кайһы вакыт ошо һүзләргә, кәлимә шаһада һүзләргә каршы килгән гамәлләрне кыла. Мәсәлән, хәзерге заманда шул ни күренеш таралды? Кызыл бауларны бәйләргә ошо кулдарга. Ул бит хөрмәтле җәмәгать Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш табу. Бер мисал. Ул Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш табу. Бер хадистә бер пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шундый хәл булды. Бер вакыт пәйгамбәрбез, хөкүле пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер кешенең кулында хары балдак күрде. Һәм пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям һораны: "Бул нәмә ул?" дип һораны бу кешенән. Бул кеше әйтте: "Мин ошо балдакты йөртәм, хәлһезлектән каршы дигән." Ошо балдак ул хәлһезлектән каршы дигән. Һәм пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Сез ошо инде балдагынды, сез тине, тизрәк сез ошо балдагынды. Әгәр дә инде ошо балдагынды кийһән, ошо вакытта ул һиңә хәлһезлекте өстәй генә дигән. Ошо балдак һиңә хәлһезлекте өстәй генә дигән. Әгәр дә инде һин ошо балдак менән ошо дөньялыктан китһән, ошо вакытта һин бәхеткә ирешмәясәкһең, бер касанда бәхеткә ирешмәясәкһең" дигән. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә кешеләр, әгәр дә инде кайһы кеше уйлай, ошо балдак ул тәңгирелек, илаһият, Аллаһтан бер хаклай дип уйлаһа, ошо вакытта бу кеше бик адашкан була, хөрмәтле җәмәгать. Бик адашкан була, хөрмәтле җәмәгать. Чөнки ошо балдак, ошо балдактар, ошо баулар үзләрен коткара алмайдар. Үзләрен коткара алмайдар. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә Куръан Кәримдә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйюхан нас
Ya һез кешеләр, яки эй һез кешеләр. Дуриба мәсәлун фастами'у ла. Мисал килтерелә. Колак халыгыз. Инналлазина тад'уна мин дуниллахи ла яхлуqu зубабан ва лау ijtama'u ла. Ысынлап та, Аллаһнан башка һезнең дуга кылган нәмәләрегез күмәкләп йылса ла, хатта бер себенде лә барлыкка килтерә алмай дигән Аллаһ Тәгалә. Ысынлап та, Аллаһнан башка һезнең дуга кылган нәмәләрегез күмәкләп йылса ла, хатта бер себенде лә барлыкка килтерә алмайдар дигән Аллаһ Тәгалә. Һәм дәвам итеп Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва яслубхум az-zubab shay'an la yastanqidhuhu minhu da'fa at-talib wal matlub." Da'fa at-talib wal matlub. Себен бер нәмәһен алып осып китһә, улар шуны кире тартып ала алмай дигән Аллаһ Тәгалә. Хоралганы ла көсһез. Хоралганы ла көсһез. Аллаһ Тәгалә мисал китерә. Һезнең кем ширик кыла Аллаһ Тәгаләнән башка табынгандарыгыз, шул әйберләрегез, заттарыгыз, нәмәләрегез бер файдала китерә алмай. Хәтта бер себенде лә Аллаһ Тәгалә көлеп, Аллаһ Тәгалә шул кәмһетеп әйтә, хәтта ошо заттарды, хәтта бер себенде лә ярата алмайдар. Юктан бар итә алмайдар. Әгәрдән ошо бәләкәй себен ошо заттардан бер нәмә урлаһалар, ошо мәсәлән, ошо ниде тартып ала алмайдар. Хәтта себендән дә бер нәмәне лә тартып ала алмайдар. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә шундый сүзләрдә: "Дa'уфа ат-талибу вал матлубу." Хораганы дугаһын кылганында ошо заттардан, поттардан, Аллаһ Тәгалә башка табынгандардан һәм хоралганы ошо поттарда көсһез дигән Аллаһ Тәгалә. Моныһыла көсһез. Әгәр дә инде без Аллаһ Тәгаләнән хорахак, Аллаһ Тәгалә ул көсле зат. Аннан да көслерәк зат ошо дөньялыкта юк, хөрмәтле мәгать. Ошо галәмдәрдә юк, хөрмәтле мәгать. Чөнки ул ошо галәмдәрдә бар итүсе, хөрмәтле мәгать. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнән хорахак, ул безгә лә көч куәтен бирә ошо дөньялыкта. Шунысы хөрмәтле мәгать, кем Аллаһ Тәгаләнән хорай, ул көчленән хораясак. Һәм Аллаһ Тәгалә ошо кешегә, уга гына гыйбадат кылган кешегә көсөн бирәсәк, куәтен бирәсәк, ярдәмен бирәсәк. Шуның өчен шуны белергә тиешбез. Кем бау йөртә, ошонда баудар тагып йөрөй, төрле балдактар тагып йөрөй. Аллаһ Тәгалә алар турында Кур'ан Кәримдә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мәсәлул лазина тахаду мин дуниллаһи әулия'a камәсәлил анкабути иттахадат байтан, ва инна ауһанал буюти лабайтул анкабути лау кану я'ламун." Үзләренә Аллаһнан башка төрле заттарда ярдәмчы итеп алган кешеләр ау үргән үрмәксә шикелле бит ди Аллаһ Тәгалә. Иң ышанысыз өй, әлбәттә үрмәксә авы, әгәр белһәләр ине ди Аллаһ Тәгалә. Кем ошо ниләрдә йөртә, бауларда йөртә, Аллаһ Тәгалә нәмә әйткән, үзләренә Аллаһнан башка төрле заттарда ярдәмчы итеп алган кешеләр ау үргән үрмәксә шикелле бит, иң ышанысыз өй, әлбәттә үрмәксә авы, әгәр белһәләр дине Аллаһ Тәгалә. Чөнки ошо баудыла мәсәлән, кеше уйлай, ошо бау мине хаклай дип. Ошо бау үзен ярдәм итә алмай, үзенә ярдәм итә алмай, хәтта ошо әйтеп бауды ошо тартып алган, ул тартылып ала. Әгәр ошо бауды нигә алган, һауга алган, ул бата. Әгәр ошо бауды яндырган, ул яна. Үзенә ярдәм итмәй, хөрмәтле мәгать. Икенче бер мисал, Шәрбил дигән ошо Шәрбил дигән кешенең янәһе әулия дип йөрткән кешенең аны хүрәтен аны йыртып алганда, үзенә ярдәм итә алмай, хөрмәтле мәгать. Утка кылганда, бәрһәндә үзенә ярдәм итә алмай, хөрмәтле мәгать. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнән башка гыйбадат ителгән бер пот ул. Аллаһ Тәгаләнән башка бот гыйбадат ителгән бер зат ул. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, алар үзләренә лә ярдәм итә алмай, һәм кешеләр хораган кешеләргә лә алар ярдәм итә алмай, хөрмәтле мәгать. Ин беренче без Аллаһ Тәгаләнән генә хорайбыз. Фақат Аллаһ Тәгаләнән генә хорайбыз. Фақат Аллаһ Тәгаләнән генә хорайбыз. Һәм бер вакыт шундый бер сахаба булган, Хузайфа дигән бер сахаба булган, Хузайфа. Бер вакыт ул бер кешегә авыр хәлдә яткан кешегә, авырып яткан кешегә хәлен белешергә килде. Һәм караха, кулында аны бер бау бәйләнгән.
һәм Худайфа радиаллаху анху, Аллаһ Тәгалә аңа риза булһын, ошо бауҙы өҙөп ташланы. Өҙөп ташланы һәм Худайфа Ҡуръан Кәримдәге бер аятты уҡыны. Ва ма юъмину аксаруһум биллаһи илля ва һум мушрикун. Уларҙың күбеһе Аллаға тиңдәш ҡушып ҡына иман килтерә тигән. Уларҙың күбеһе Аллаға тиңдәш ҡушып ҡына иман китерә. Хәҙерге заманда ла, хөрмәтле йәмәғәт, ҡарайбыҙ, күп кеше үҙен мусулман тип һанаһа ла, Аллаһ Тәғәләгә тиңдәш ҡушып ҡына иман китерә, хөрмәтле йәмәғәт. Ул ихласлыҡтан тыш. Сөнки ихлас дигән һүҙ ул Аллаһ Тәғәләгә бер кемдә ҡушмау һүҙе аңлата. Әгәр дә инде беҙ, күп кеше мына мин ышандым тиһәләр, мин мусулман тиһәләрҙә, аның ҡыҙыл бауы тора, һәм өйгә инһә дағаһы тора, һәм нигә инһәгеҙ, шул төрлө һүрәттәр тора, ҡайһы ваҡыт хәтта аларҙың мусулман тип йөрөткән кешеләрҙең төрлө холодильниктарында төрлө серкәүләрҙәге булған һүрәттәр тора, төрлө дөрөҫ әйткәндә феншуй булған ниҙән баҡалар тора, шундай ҙур истәй булған ниләр утыра, бәләкәй статуэткалар утыра, был аҡса ағасы тип, мында дөрөҫ әйткәндә иньян нейе тора, һүрәте тора, һәм был кешеләр мин мусулман тип кеше әйтә. Эйе, әлхәмдүлилләһ, беҙ өмөт итәбеҙ. Ошо кешеләр Аллаһ Тәғәлә алдында бер аҡланыр өсөн, бер һүҙҙәрен табыр өсөн өмөт итәбеҙ. Әммә ләкин Аллаһ Тәғәлә әйтә, уларҙың күбеһе Аллаға тиңдәш ҡушып ҡына иман китерә тигән. Шундай имандарҙы Аллаһ Тәғәлә ҡабул итмәй. Аллаһ Тәғәлә уға тиңдәш ителгән иманды ҡабул итмәй. Хәтта мин мусулман тиһәләр ҙә, хәтта ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расул тиһәләр ҙә, әгәр дә инде Алланан башҡа тағын бер кем йөрәк менән бөтә булған өмөттәрен, мына ошо өмөттәрен бәйләһә, мәсәлән, байлыҡҡа өмөт итһә, шифаһына өмөт итеп бәйләһә, өмөт итһә, яки именлегенә өмөт итһә, бер Аллаһтан башҡа заттарға, ошо ваҡытта аның иманы юҡҡа сыға ла ҡуя. Сөнки ла илаһа илляллаһ һүҙен аның талабы, аның маҡсаты Аллаһ Тәғәләгә тиңдәш ҡуймайса гына иман китерегеҙ тигән Аллаһ Тәғәлә. Аллаһ Тәғәләгә тиңдәш ҡуймайса иман китерегеҙ тигән. Хөрмәтле йәмәғәт, шуның өсөн мин мусулман тигәс, беҙ бөтә өмөттәребеҙҙе, бөтә ҡурҡыуҙарыбыҙҙы, бөтә мөхәббәттәребеҙҙе, бөтә ошо истәлектәргә булған хистәребеҙҙе, туйларыбыҙҙы, тәвәккәллектәребеҙҙе, тәҡвәлектәребеҙҙе Аллаһ Тәғәлә менән генә бәйләйбеҙ, хөрмәтле йәмәғәт. Аллаһ Тәғәлә менән генә бәйләйбеҙ. Әгәр дә инде кеше Аллаһтан башҡа ошо бөтә тойғоларын, йөрәктә булған хистәрен бер кемгә арнаһа, ошо ваҡытта аны ла илаһа илляллаһ кәлимә шәһәдәһе юҡҡа сыға ла ҡуя. Ул бөтә ғалимдар әйткәнсә, ул, хөрмәтле йәмәғәт, ул бөтә ғалимдар, бөтә ислам мусулмандағы беренсе пәйғәмбәрҙән Мухаммад саллаллаһу алейһи башлап һәм һуңғы ғалимға тиклем шулай итеп иҫбатлап әйтәсәктәр, ул, хөрмәтле йәмәғәт, әгәр дә инде кем Аллаһ Тәғәлә тиңдәш ҡылһа, аның мин мусулман тиһә лә, ошо ваҡытта аның исламы юҡҡа сыға ла ҡуя. В одностороннем порядке тип әйтәбеҙ инде, Аллаһ Тәғәлә ошо килешеүҙе үҙ яҡтан гына юҡҡа сығара ла ҡуя, хөрмәтле йәмәғәт. Шуның өсөн үҙ динебеҙҙе өйрәнәйек әле. Күбеһенсә беҙ үҙ динебеҙҙе бөтөнләй ҙә белмәйбеҙ, хөрмәтле йәмәғәт. Иман тураһында бер нәмә лә белмәйбеҙ. Ислам тураһында ла бер нәмә лә белмәйбеҙ. Яйлап ҡына өйрәнергә тейешбеҙ. Мына беҙҙең ғалимдарыбыҙ әйткән, башҡорттарым уҡыу кәрәк, арабыҙҙа наҙандар күп, уҡыу һирәк тигән. Ул аманат, ул боронғоларҙың аманаты. Һәм иң беренсе аят Ҡуръан Кәримдәге кешеләргә күнделгән, уҡы тигән, иҡра бисми раббикәлләҙи халаҡ, юҡтан барлыҡҡа китергән Раббығының исеме менән уҡы тигән, хөрмәтле йәмәғәт. Юҡтан барлыҡҡа китергән Раббыңдың исеме менән уҡы тигән. Шуның өсөн, хөрмәтле йәмәғәт, беҙ үҙ динебеҙҙе өйрәнергә тейешбеҙ. Хәтта ошондай хәлгә, ошондай шириктәргә, тиңдәш тотоуға төшмәҫ өсөн, хөрмәтле йәмәғәт, ошо ут ғазабынан ҡотолор өсөн, иншаалла. Әмин. Һәр беребеҙҙе Аллаһ Тәғәлә беҙҙең гонаһтарыбыҙҙы ғәфү итһен, ошо тиңдәш ҡылыуға беҙҙе төшөрмәһен, беҙҙе ошо ут ғазабынан ҡотҡарһын һәм беҙҙе һәр беребеҙҙе йәннәт әһелләрҙән ҡылһын. Әмин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар.
إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatli din qardaşlarım, aq haqaldar, aq ineyler, yaşlar, yamagat, assalamu aleykum. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir bildali, mağlum, meşhur hadisinde aytdı. Buniyel İslamu ala khamsin. İslam dini 5 negeden qurulgan degan ham birinchi negede ul shahadati alla ilaha illallah ve enne Muhammed Rasulullah ul İthbatlау, ул шаһидлек кылу Аллаһ Тәгаләнән башка гыйбадәткә лаеклы илаһ юк дип һәм Мөхәммәд аның пәйгамбәре һәм илчеһе дип ие. Һәм ошо бер динебездә, ошо кәлимә шаһаданы, ла илаһа иллаллаһты, кәлимә таухидты без йөрәкләребездә хакларга тиешбез. Һәм ошо һүзләр безнең баштарыбыздан, безнең телдәребездән йөрәкләребезгә барып итәргә тиеш. Чөнки ла илаһа иллаллаһ Мөхәммәд Расулулlah ул калб һүзе. Йөрәктән сыккан һүз булырга тиеш. Әгәр дә инде ошо ла илаһа иллаллаһ Мөхәммәд Расулулlah йөрәктә исбатланмаһа, йөрәк менән гамәл кылынмаһа, Аллаһ Тәгалә ошо һүзләрне, кәлимә шаһаданы кабул итмәй. Чөнки күп кешеләр тыштан гына әйтәләр ла илаһа иллаллаһ Мөхәммәд Расулулlah үзләрен мөселман дип һанайлар, әмма ләкин ошо кәлимә шаһадага каршы гамәлдәр кылалар. Мәсәлән, бәләкәй сакта, мисал китерәм үземдә, бәләкәй сакта бер инә әйтә ине. Мына улым bir утын агасын алып кусаклап яткан яки үзенең юрган астында, ошо вакытта утын агас һиңа көч-куәт бирә, гыйлемен бирә, ул һиңа файдаһын бирә, узын гомерен бирә, яхшы хатынын бирер дип шайтып әйтә торган бер инәй. Әмма ләкин дөрес әйткәндә, ошо инә үзен мөселман дип һананы. Без Аллаһ Тәгалә гафу итүен, аның ярлыклауын һорайбыз. Әмма ләкин ул бик зур адашу булды. Хәтта мине бәләкәйдә ошо сакта адаштырырга бер юл булды инде. Адашу өчен бер сәбәп булды. Һәм ошо әгәр дә инде кеше ошо мистикага ышанып, мистика дип әйтәбез инде. Ошо агасты кусаклап ята, ул ошо агасты нинди сифаттар менән сифатлай. Беренче ул агас ишетә дип сифатлай, икенчесе ул агас күрә дип сифатлай, өченчесе ул азат дуганы кабул итә дип сифатлай, дүртенчесе ул азат бирә дип кеше сифатлай. Илаһият, тәңгәрелек сифаттары менән сифаттар нитә башлай. Дөрес әйткәндә, абул агас утыны дөрес әйткән үзен уттан хаклай алмай. Мәсәлән, мин кеше кусаклап ятала, адактан мейесе һавып китә, бул мейесе ошо агасы алала, мейесенә бәрәлә, моны ошо илаһ булай гына янып китте. Үзен нитә алмай, нисегендә ул бәрәкәт, нисегендә ул тауфик, нисегендә ул һаулык, нисегендә озын гомерлек, нисегендә ул иптәшен бирә ала. Бирә алмай бөтенләй дә, чөнки ул ялган илаһ. Һәм ошо инә ошо әйтә торганы, мәсәлән, шундый һүз әйтте, ул изге утын дип. Шайтып матур итеп сифатлап җибәрде. Изге утынды кусаклаһан яхшы булыр, изгелеккә китерер дип. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, ин һия илля асмаун саммайтумуха антум ва абаакум ма анзалаллаһу биха мин султан иятаби'ун илля дhanna ва ма tahwa al-anfusu ва лaqad ja'ahum min rabbihimul huda. Улар, ягъни ялган илаһтар, ата-бабагыз менән үзегез кушкан исемдәр башка бер нәмәләр түгел бит. Аллаһ Тәгалә әйтә, һезнең табылган илаһтарыгыз ул исемдәр генә ди. Матурлап исемләп җибәрәһегез һәм үзегез ышанып китәһегез ди. Һәм тагын Аллаһ Тәгалә әйтә, ма анзалаллаһу биха мин султан. Алла уларга бер хөкем дә, бер дәлил дә бирмәгән. Ошо Аллаһ Тәгалә тиңдәш табу өчен ошо дөньялыкта бер дәлил дә бирмәгән. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, аларды сифатлап иятибуна илля dhanna ва ма tahwa al-anfusu. Улар үзләренең фаразына ияреп, нәфсеһенә генә бата дигән Аллаһ Тәгалә. Алар үзләренең уй фикерләренә генә батып, фаразларына гына батып,
Нәфселәренә бата дигән һәм ошо әйтеп ошо хәлдәрен Аллаһ Тәала сифатлап безгә аңлатып биргән, асыклап бирде. Мәсәлән, икенче бер мисал, моны яшьтәр никахлаша. Күп кенә дөрес әйткәндә, мәсәлән, зур Агыйдел күпереннән үтһәнме, яки икенче бер зур ниләрдән үтһән, елгалардан үтһән, ошо күперләрдә күп кенә йозак ябышып тора. Йозак нителгән, нитеп тора, эленеп тора. Һәм күп кеше ошо йозактар ни өчен элә? Моны мин никахлашкан сакта яки никахлашкан сакта барып эләләр, ошо йозакты иләләрдә, һәм ошо йозак торһа, ул гаилә, ул нык, гаилә тормышы, гаилә нык була дип теген итәләр инде. Шулай итеп бер уй фикер теге табып җибәрәләр. Матур итеп исемләп нитәләрдә, йозагытларыгыз ныграк булһа, ныграк яшәйсез, матур итеп яшәйсәгез дип теген матурлап бидәп җибәрәләр. Әмма ләкин Аллаһ Тәала әйтә: "Ма азалаллаһ биһа мин султан", бер дәлил дә юк. Мусулман кеше, әгәр дә инде кем ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ йөртүсе булһа, ул без мусулмандар һәр вакыт һораясакбыз ошо һүздә. Дәлил. Ошо йозактарга дәлил. Ошо агас утындарга дәлил. Ошо изге чишмәләргә дәлил. Ошо изге тауларга дәлил. Ошо изге җирләргә, агастарга дәлил кирәк дип һорайбыз. Әгәр дә инде Коръән Кәримдә, әгәр дә инде Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәтендә, әгәр дә инде сахабалар һәм галимдар һүзләрендә булмаһа, ошо вакыт без ошо нине кабул итмәйбез бөтенләй дә. Чөнки безнең өчен безнең динебез дәлилләнгән дин. Безнең динебез ул гыйльми дин. Дәлилләнгән дин. Әгәр дә инде кешеләрне фаразларына гына ияреп без ошо һәр нәмәләрен кабул итсәк, хөрмәтле мәгать, безнең мусулманлыктарыбыз күптән динебез юкка сыгыла куя, хөрмәтле мәгать. Мәсәлән, ошо күп кеше, мәсәлән, мин мусулман дип барыбер йозагын итһә, бәйләп китһә, мин мусулман дигәндә ошо нин тотһа, мәсәлән, утын агасын, агас утынын тотһа, ошо шәрбил фотоларын, сурәтләрен ястык астына салып, мин мусулман диһә, ул Аллаһ Тәала шундый динде кабул итмәгән. Ул катнаш дин. Аллаһ Тәала башка, ул тагын бер икенче диндәрдә нитеп нәмәле ниткән. Шуның өчен, хөрмәтле мәгать, менә безнең динебез бөтен яктан да, бөтен ләптә дәлилләнгән. Һәр иң беренче һорайбыз. Менә бездә үз дәлил. Беренче дәлил ул Коръән Кәрим. Коръән Кәримдән һуң килә Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәте. Ул Коръән Кәримгә аңлатмаһы. Һәм өченчеһе ул сахабалардан һүзләре һәм галимдардан, беренче галимдардан һүзләре. Ул сөннәткә аңлатмаһы. Коръән Кәримгә аңлатмаһы ул Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәте һәм аның юлы, яшәү рәвеше. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям яшәү рәвешенә, аның сираһына сахабалардан һәм зур галимдардан, беренче галимдардан булган аларның һүзләре алар аңлатма дигән. Менә бездә ошо нигез генә диндән сыганак кына, гыйлемдән хакыйкый сыганак, сыганак кына ул менә Коръән Кәрим, сөннәт һәм сахабалар. Сахабалардан һүзләре һәм беренче галимдардан иҗмәгъ дигән һүзләре. Әлхәмдүлилләh. Һәм һезгә тагын бер мисал китерү өчен һезгә берне китерәм. Абу ал-Вакид ал-Лейси дигән бер сахаба булган. Абу ал-Вакид ал-Лейси. Һәм бу сахаба шулай дип әйткән: бер вакыт, бер заман без Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер җиргә чыктык. Ошо җирнең исеме Хунайн дигәйне. Бер вакыт ошо китеп барабыз, караһак, китеп барабыз һәм бер агастан үтә инек. Һәм ошо агастан исеме Затул Анват дигән бер исемле ине. Ул мөшрикләрдән агасы ине. Ошо агаска мөшрикләр үз коралдарын эләләр ине һәм бер хугышкамы, бер кайда сыкалар, яуга сыкалармы, ошо агастан алып яуга сыгалар ине. Тимәк, үзләренә уйлап әйтәләр ине, бу Зат Анват дигән агас бу коралга бер көч-куәт бирә дип. Һәм ошо сахаба Абу ал-Вакид ал-Лейси әйтә ине: без яңа гына ислам динен кабул иттек. Яңа гына без ошо ширкте, Аллаһ Тәала диндәш кылуды, мөшриклекте калдырдык. Һәм ошо агаста үтеп бара идек һәм без гаҗәпләнеп әйттек: "Я Аллаһ Тәала илсеһе, я Аллаһ Тәала илсеһе, безгә дә шундый Затул Анват дигән ошондый бер агас эшләһән ине." Һәм Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Аллаһу әкбар. Аллаһ Тәала бөек. Ул бит
Яһилияттерден элекке борынгы кылыктары ти. Аллаһ Тәгалә менән ант итәм ти. Һез бит Муса алейхиссалам дан аның халкы Исраил балалары хамак хораган хамак Муса алейхиссаламдан илаһтар хорайһыгыз битти. Сүркин Кур'ан Кәримдә әйтә: "Калу я Муса иҗ'ал лана илаһан кама лахум алиха". Кала иннакум каумун таҗһалун. Улар Исраил балалары, "Эй Муса дигән, һин безгә шулардыкы хамак итеп илаһ яһат ине". Һәм Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу Абу ал-Вакитты әлләсене тәнкитләп һәм әйтте шундый сүзләрне. Юк, ул бит борынгыларның кылыктары ул ширик кылу бит. Һәм Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу әйтә, "Асыллап та һез надан халык. Һез надан халык һәм ошо борынгыларның дәлилһез булган юлларга һез ышанаһыз" дигән. Моны хөрмәтле җәмәгать, ул бер мисал. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям яшәү рәвешеннән, сираһыннан бер мисал. Хәтта сахабалар яңлышкан. Әмма ләкин бу Абу ал-Вакит әлләсе ул яңа гына ислам динен кабул иткән һәм ошо кануннарын, ошо кагыйдәләрен, ла илаһа илlallah кагыйдәләрен белмәй ине. Белмәйсә хораган, наданлыктан хораган. Безгә шундый бер изге бер агас эшләп бир дип. Һәм Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу тәнкитләп әйтте. Муса алейхиссаламдан аның халыгы ничек хораган, үзенә илаһ, һез дә шайтып илаһ хорайһыгызмы ти. Әйе. Шунысы хөрмәтле җәмәгать, хәтта юллар, урф-гадәттәр, мәсәлән, безнең башкортларда күп ханһыз урф-гадәттәр бар һәм юллар бар. Без инде нинди юлларда кабул итәбез? Ла илаһа иллаллаһка туры килгән юлларда кабул итәбез. Ла илаһа иллаллаһка туры килмәгән, каршы килгән юлларда, урф-гадәттәрдә кабул итмәйбез. Ул мусулман өчен кагыйдә. Ул Аллаһ Тәгаләнең талабы, шарты, ул имандың шарты. Әгәр дә инде ошо юла дингә каршы килмәй, без аны кабул итәбез. Мәсәлән, өмә итү. Авылдарда элек өмә иткәндәр. Мәсәлән, бер каз хуйгалармы, хугым хуйгалармы, ошо вакытта өмә сакырып, нитеп, ул бер зур яхшы юла. Ул һәм ул Кур'ан Кәримгә һәм сөннәткә каршы килмәгән бер юла. Без аны кабул итәбез, мәсәлән. Бар юллар, мәсәлән, ул Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямга һәм аның диненә каршы килгән юллар бар. Мәсәлән, бер мисал өчен китерәм, моны Аулия тауы бар дип. Аулия тауы. Шул Аулия тауга менеп, нитһән ошо әүлияләрдән һораһан, булар әүлияләр ишетә дип. Бул юла матурлап исемләһәләрдә, зиннәтләһәләрдә шул һүзләр менән ул дингә каршы килә. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва масаммайту илля асмау саммайтумуха". Матурлап исемләп кенә җибәрдегез ди. Изге кешеләр монда ятта Аллаһдан һораһагыз, дуа кабул итеп. Ул матур гына ишетелә ул, ләкин ул дингә каршы килә. Ошо гурфадатта юлалату, ул адашу, ул зур адашу. Икенче бер мисал килә, дага тагу. Бул юла кайдан килә, беркем дә белмәй дә, хөрмәтле җәмәгать. Аның асылында, аның нигезендә, аның дәлилендә беркем дә белмәй. Шунысы хөрмәтле җәмәгать, бар юллар туры килгән шәригатькә, аларны без бөтенләй дә кабул итәбез. Һәм бар юллар туры килмәгән шәригатькә, һәм ошо ла илаһа иллаллаһ калима шаһадәгә туры килмәгән юллар бар. Ошо вакытта без аларны кабул итмәйбез шул. Без аларны әйтәбез, бу юла дип әйтәсәк без, ләкин мусулман кеше ошо юлларда катнашырга тиеш түгел һәм ошо юлларда терелтеп, нитергә тиеш түгел, ошо катнашырга тиеш түгел. Һәм ошо динебезне нык хакларга тиешбез һәм дәлилләргә генә таянып кына без үзебезнең йөрәкләребезгә фикерләрне кертергә тиешбез. Әгәр дә дәлил булса, без дәлил өчен дәлилләнгән хәбәр өчен безнең йөрәкләребез асык. Әгәр дә инде дәлилләнмәгән булса, әгәр дә инде ысын Аллаһ Тәгаләнең Кур'ан Кәримдән һәм сираннан, Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям юлыннан булмаһа, ошо һүзләр, мәсәлән, без аны йөрәкләребезгә кертмәйбез. Чөнки хәзерге заманда хәбәр күп ул, хөрмәтле җәмәгать, мәгълүматлар бик күп, хөрмәтле җәмәгать.
Үзебезнең динебезне икенче ниләр менән катнаштырып, нитеп бысатып, нитергә тотырга тиеш түгелбез. Чөнки, мәсәлән, бер мисал урыслар әйтәләр, каплю дегтя в бочку меда. Ул дөрес әйткәндә әзрәк халхан, шундый бер нәмәне балга, ошо вакытта дәгетте балга халхан, ошо вакытта балды ашап булмай, чөнки бу бит балды ул буда. Хәтта безнең динебездә шулай. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Һезнең динегез Мин нисек җибәрдем Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям, шул ук диндә тотырга тиешегез. Әгәр дә инде шул ук диндә тотһагыз, һез җәннәткә керәсәкегез. Әгәр дә инде ошо дингә тагын нәмәләрдә катнаштырып, нитеп, үдәгәнә уйлап бер ниләрдә тиңдәш кылуларда киретеп итһәгез, ошо вакытта шундый динде мин шундый динде Аллаһ Тәгалә кабул итмәй. Ва ма ябтагы ал-ислам динен фала юкбала минһу дигән Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә инде кем Аллаһ Тәгалә башка, Аллаһ Тәгалә диненнән башка икенче дин эзләнһә, икенче динен эзләп йөрһә, шул вакытта шундый динде Аллаһ Тәгалә кабул итмәй. Шуның өчен нисек Аллаһ Тәгалә безгә җибәргән, шундый күндергән изи китабын шулай без ышанырга тиешбез, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Hörmətli din qardaşlarım, aq hüyəklər, aq haqaldar, aq inələr, yaşlar, Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Teala rəhməti həm səlamı sizə bulhun, düşhün. Peyğəmbərimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir büyük hadisinde, bildəli hadisinde aytdı, Buniyal İslamu ala xamsin degan İslam dini 5 negizdən qurulğan degan həm birisi negizə ol şahadati an la ilaha illallah və anna Muhammed Rasulullah ol şahidlik qılu həm yürək menən isbatlaw Allah Taala'dan başqa ibadətə layiqli ilah yox deb həm Muhammed anın peyğəmbəri həm ilsihi deb iyi. Oşu birisi negiz. Әгәр дә инде дөрес булһа, бүтән икенче нигезләрдә дөрес буласак. Әгәр дә инде ошо беренче нигезе дөрес булмаһа, ошо вакытта Аллаһ Тәгалә икенче нигезләрен кабул итмәй һәм юкка чыгарыла куя. Ошо әгәр дә инде ла илаһа илlallah калима шаһада дөрес булмаһа. Шуның өчен бүтә диккәтләребезне, бүтә игътибарларыбызны илфитат итәбез. Ошо һүзгә ла илаһа илlallah Мухаммад Расулуллах һүзгә нитәбез. Һәм ошо ла илаһа илlallah ул гыйбадат. Ул йөрәктән гыйбадаты. Ла илаһа илlallah Мухаммад Расулуллах ул йөрәктән гыйбадаты. Чөнки ошо һүзләрдә без әйтеп чыктык, тел менән генә түгел, йөрәк менән әйтеп, гамәлдар менән исбатлайбыз. Гамәлдар менән исбатлайбыз. Һәм ошо без яшәүләребезне, гомерләребезне Аллаһ Тәгаләгә генә арнайбыз. Ошо һүзләрдән шартлары ошоны сыгара. Һүземтәһе бүтән гамәлләребезне, яшәүләребезне Аллаһ Тәгаләгә арнап кына яшәйбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун" мин бит кешеләрне һәм ендәрне һәм кешеләрне ни өчен барлыкка китердем? Миңа гыйбадат кылһындар өчен генә барлыкка китердем, дине Аллаһ Тәгалә. Миңа генә үз гыйбадаттарын, яшәүләрен миңа генә арнаһындар дип Аллаһ Тәгалә безне барлыкка килтерде. Әгәр дә инде кем Аллаһ Тәгаләдән башка, Аллаһ бер кемгә ышанамы, яки табынамы, гыйбадат кыламы, ошо вакытта аның барлыкка килүенә, үз максатына ирешмәгән булып чыга, хөрмәтле җәмәгать. Чөнки безнең ошо дөньялыкка килүебезнең максаты ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылу, уга гына гыйбадат кылу. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә 2нче сүрәлә Ан'ам сүрәһендә Бисмиллаһир-рахманир-рахим Кул инна салати ва нусуки ва махяя ва мамати лиллаһи раббил аламин. Әйт, ысынлап та минем намазым һәм курбанлыктарым, тереклегем һәм үлемем Аллаһка арналган галәмдар Раббыһына дигән. Әйт, ысынлап та минем намазым һәм курбанлыктарым, тереклегем һәм үлемем Аллаһка арналган галәмдар Раббыһына. Икенче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Фасалли ли-раббика ванхар." Кәүсәр сүрәһендә, "Фасалли ли-раббика ванхар." Шуның өчен Раббыңа намаз укы, курбан сал. Шуның өчен Раббыңа намаз укы, курбан сал. Моны дөрес әйткәндә, без игътибар итеп укыһак, ошо аяттарны, беренче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, Бүтә намазлар һәм курбанлыктар, икенче төрле гыйбадаттар һәм тереклек һәм үлемдәр Аллаһ Тәгаләгә арнала. Һәм
bağışlana. İkinci ayatda Allah Teala әйтә, шуның өчен Раббыңа намаз укы, курбан сал дигән. Мына ике аят һәм намаздан һун курбанлык килә. Намаздан һун курбанлык килә. Һәм курбанлык ул да гыйбадат, курбан салу ул да гыйбадат. Һәм ошо курбанлык әгәр дә инде кеше мусулман кеше курбанлыгын салха, ул Аллаһ Тәгалә өчен генә курбанын салырга тиеш. Аллаһ Тәгалә өчен генә гыйбадат кылып, ниятләп, гыйбадатты ниятләп курбан салырга тиеш. Мәсәлән, хәзерге заманда мына шундый һүз бар, ябай халык арасында шундый һүз бар. Әсәемә багышлап курбан салдым. Яки атайыма багышлап курбан сал, мәрхүм атайыма багышлап курбан салдым. Багышлау ул аның мәгънәһе аңлата арнап. Русча инде посвящать. Дөрес булмай ошо сүзләр. Без Аллаһ Тәгаләгә ошо курбанлыктарны салабыз, әмма ләкин ошо атайымдын исеменәнме яки әсәемдин, мәрхүм әсәемдин исеменәнме, мәсәлән. Исеменән, аларның исеменән була курбанлыктарны саларга, әмма ләкин багышларга арнарга ярамай. Чөнки ошо курбанлык ул Аллаһ Тәгаләгә генә тапшырыла. Ошо курбанлыктар Аллаһ Тәгалә өчен генә салына. Һәм Али радиллаһтан бер риваят китерелә. Бер вакыт Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый сүзләрдә. Дүрт нәмә Аллаһ Тәгалә мине, Аллаһ Тәгалә илсеһе дүрт нәмәне мине, дүрт нәмә турында, дүрт нәмә хакы турында хәбәр итте. Беренче, кем Аллаһ Тәгаләнән башка бер кемгә, бер затка, бер путкамы, заткамы курбанын салха, шуны Аллаһ Тәгалә ләгънәтләнә. Икенчесе, кем атай-әсәйләрен каһәрләгән, әрләгән һәм ләгънәтләгән, шуларны Аллаһ Тәгалә үзе ләгънәтләнә. Өченчесе, кем халык арасында адашау фикерләрен таратусын яклап яшергән, шуларны Аллаһ Тәгалә ләгънәтләнә. Һәм дүртенчесе, кем үз күршеһен алдап, ердән сиктәрен зурайтыр өчен күрсәтһә, Аллаһ Тәгалә шуларны ләгънәтләгән. Һәм берсенә без ихтибар итәбез, Аллаһ Тәгалә кем Аллаһ Тәгаләнән башка бер кемгә курбанлыктарын салха, ошо вакытта Аллаһ Тәгалә аны ләгънәтләнә. Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте ул нәмә ул аңлата? Ул үз рәхмәтеннән айыру дигән сүз. Үз рәхмәтеннән бу кешене мәхрүм итү. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә бер кешене ләгънәтләһә, ул үз рәхмәтеннән аны мәхрүм итә һәм үз нәфрәтенә төшерә. Шуннан өчен хөрмәтле мәгать, ошо дүрт хәлдәрдән без ерак булырга тиешбез. Һәм Тарик ибн Шихаб дигән бер сахаба булган, һәм ошо бер риваят килтерелә. Бер вакыт Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шундый сүзләрне әйтте. Бер кеше себен өчен җәннәткә керде, икенче кеше себен өчен ут газапка дусар булды, ут газапка керде. Һәм кешеләр һоранылар. Нисек инде ул? Я Аллаһ Тәгалә илсеһе, нисек инде ул кеше себен өчен җәннәткә керә һәм себен өчен ут газапка керә? Һәм Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итте. Бер вакыт ике кеше, ике дус зур олы сәфәргә сыккандар. Һәм бер поттарга табынусы мөшрикләрдән ерләреннән үтеп баралар. Бул мөшрикләрдән шундый бер гадәт булган, юла булган, әгәр дә инде кем алардан ерләренә үтһә, сәфәрчеләр үтһә, аларны тотып алалар да һәм үз поттарына арнап курбанлыктары салдыралар. Булардан кушалар инде, мәҗбүр итеп. Һәм ошо ике кешене тоттылар. Һәм беренә әйтәләр: "Әйдә курбан сал. Менә ошо поттарга, безнең поттарыбызга." Һәм бул кеше әйтә: "Миндә харыгым да юк, бер нәмә дә юк." Һәм ошо мөшрикләр әйтәләр: "Бер себен булһа, шуны үлтереп бир инде, курбан итеп, курбан салып." Һәм бул кеше себен тоттыла һәм курбан итеп буга арнап, ошо поттарга арнап курбанын салган. Һәм икенчесенә эндәшкәндәр: "Әһин нәмә бирәһен? Нинди курбанлык килтерәһен?" Һәм ошо кеше әйткән: "Мин бөек Аллаһ Тәгаләгә генә курбан салам" дигән.
Аллаһ Тәгаләнән тыш, Аллаһ Тәгаләнән башка бер кемгә лә мин корбанлыкларымда юнәлтмәймен һәм салмаймын. Һәм ошо кешене аны һәлак иттеләр, үлтерделәр. Һәм беренче кешеһе ул ут газапка дусар булды инде дип Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу себен өчен. Чөнки ошо корбанлыкта ул ошо путтарга арнаган ди йөрәк менән. Ә икенчеһе ул баш тарткан ди. Ошо путтардан, ошо путтарга корбанлыктарды килтерүдән баш тарткан ди. Һәм шуның өчен Аллаһ Тәгалә аны үз яннәте менән яннәтләгән. Әйе. Шуның өчен хөрмәтле мәгать, әгәр дә инде кеше корбанлык салһа, ул Аллаһ Тәгалә өчен генә салырга тиеш. Бер кем өчен дә түгел. Шуны без белергә тиешбез. Әмма ләкин хәзерге заманда, мәсәлән, безнең халкыбызда сихерчылык таралган һәм сихерчылардан төрләре таралган. Кайһы сихерчылар бар, аларга кешеләр килһә, алар һорайдар, ана корбанлык салырга кирәк дип. Яки һорайдар, әгәр дә харагын булмаһа, хәтта бер тавыктай бер корбанлык салайык дип әйтәләр. Яки бер тавык булмаһа, әтәстән корбанлык салайык дип алар шайтып әйтәләр. Һәм алар дин исемдән әйтәләр, Аллаһ Тәгаләгә дип. Әмма ләкин бу кешеләр сихерчылар. Ошо үз сихерларын яшереп, ошо корбанлыктарын йенләренә юнәлтеп салалар. Арнап багышлап салалар. Һәм ошо йендар, чөнки ошо йендар сихерчылар алар йендар менән килешү төзеп, алар менән шөгыльләнәләр һәм алар үзләренә ярдәм итәләр. Һәм йендар аларга хәбәр бирәләр, шундый хәл һинмән төшәтеп, шундый теге ярдәм итәләр, хәбәр менән күктән урлап киләләр дә, алып төшәләр дә, һәм ошо хәбәрләргә 99 икенче алдак хүзәр нитеп тыгып җибәрәләр. Әмма ләкин шуны әйтәм инде, әгәр дә инде мәсәлән һез бер кемгә барһагыз, бер мин Коръән Кәрименнән давалайм дигән кешегә барһагыз, һәм ул әйтһә, корбан салырга кирәк дип, һәм яки харык булмаһа, тавыктай корбан салырга кирәк, яки кара тавыкмы, кара әтәсме, ошо вакытта белегез, бәлки һезнең алдыгызда давалаучы түгел, табиб түгел, сихерче утыра. Чөнки аның йендәре куша, аларга арнап корбан салдыруды кушалар. Шуның өчен әйе бар ул ислам динендә, әгәр дә инде кеше авырып китһәме, нит булһамы, нәдер корбаны бар, икесе шөкер корбаны итеп Аллаһ Тәгаләгә бирәләр. Әйе, аныһы бар. Әмма ләкин ошо кеше табиб шартын куйһа, шарт итеп кенә куйһа, булай мин һездә даваланмаймын, корбанлыктарыгызды китермәгәнсе дигән, ошо вакытта ни в коем случае бара күрмәгез шундай кешеләргә. Яки үзегез барып икенче yerдә бер хәзрәттәнме Аллаһ Тәгаләне без хәзрәткә кушып корбан салырга була, Аллаһ Тәгалә арнап багышлап. Әмма ләкин шундый ниләргә ышана бармагыз. Хәзерге заманда төрле халык күп һәм ин әшәке сихерсе ул ислам дине менән ислам дине астында, байрагы астында яшереп һәм үз сихерчылыктарын кылгандары ин әшәкеләре дигән. Шуның өчен хак булыгыз, хөрмәтле ямәгать. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Hürmetli din kardeşlerim, ak hakallar, ak ineler, yaşlar, yemağat, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hüklü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir bildəli məşhur məğlum hadisində aytdı: "Buniyal İslamu ala 50." İslam 5 negədən qurulğan degan, İslam dini 5 negədən qurulğan. Həm birinci negədə ul şahadati alla ilaha illallah və enne Muhammed Rasulullah, ul Allah Teala'ga şahidlik qılıb. Allah Teala'dan başqa ibadətə layiqli ilah yox deyib, həm Muhammed onun peyğəmbəri, həm ilsihi deyib iyi. Həm biz aytıb çıxdıq, oşu kəlmə şəhadənin şartları var. Həm oşu kəlmə şəhadəgə qarşı kilgən fikir ul şirk fikri, ul tengdaş tutuv fikri. Həm
күп нәмәләрдә без аңлатырга тиешбез, чөнки аңлатырга мәҗбүрбез, чөнки ябай халык күп тә үзен мусулман тиһәлә, ширк кылынган бер кылыктарны эшләйләр, кылалар, тиңдәш табалар. Аллаһ Тәгаләнән дә тыш тиңдәш табалар белмәйсә, хәтта аңламайсала күбеһе. Бер мисал китерәм, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләнән башка без беркемдән дә беркемгә лә һыйынмайбыз, яклаусылык эзләмәйбез һәм курсалау эзләмәйбез. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә генә без һыйынабыз һәм ошо Аллаһ Тәгаләгә генә һыйыну ул гыйбадат. Яклаусылык эзләү ул гыйбадаттан бер төре. Һәм Аллаһ Тәгаләгә генә без һыйынабыз. Әгәр дә инде кемдә кем бер Аллаһ Тәгаләнән тыш, Аллаһ Тәгаләнән башка беркемгә һыйынһа, яклаусылыгын эзләһәме яки курсалавын эзләһәме, ошо вакытта ул Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә тиңдәш тоткан һамак була һәм ошо кәлимә шәһәдә һүзләре бозыла һәм ошо кешенең исламы дөрес булмай. Шуның өчен мона бер мисал, бер шул һыйыну тураһында һәм әйтеп үтәм, кайһы кеше ендәргә һыйына, кайһы кеше ендәргә, шайтандарга һыйына. Ошо ни буенча Аллаһ Тәгалә әйтте: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва имма янза'аннака минаш-шайтани назгун фаста'iз биллаһи иннаху хувас-сами'ул алим. Һиңә бер шайтан коткыһы кагылһа, Аллаһнан ярдәм һора дигән. Фуссилат сүрәһендә 36-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: һиңә бер шайтан коткыһы кагылһа, Аллаһнан ярдәм һора. Без шайтандардан Аллаһ Тәгаләгә генә һыйынабыз. Һәм ендәрдән дә Аллаһ Тәгаләгә генә һыйынабыз. Чөнки кем Аллаһ Тәгаләнән башка ошо һыйынуды эзләй, ул аның кәлимә шәһәдә бозылырга ихтимал. Һәм бер мисал килтерәм. Мәсәлән, моны кайһы гади ябай халык, моны рус әйтәләр инде, барабаш китиләр. Өйдәге енде ризалаталар. Мәсәлән, хәзер заманда шундый күренеш бар, хәпертке рәвешендә бер курсак куялар һәм ошо ул ен бит ул. Һәм ошо курсакка аксак тыгалар, ошо енде, ошо курсакты ризалатыр өчен. Әмма ләкин ул инде ошо кылыктан аңлатмаһы, мәгънәһе аңлата, без өйдәге булган енде ризалатабыз дигән. Хәтта ризалатабыз. Домовой дип әйтәләр. Не пугайте домового. Есть домовой, һәм ошо домовойда нитәләр, ризалаталар. Әмма ләкин ошо өйдәге булган ендәрде ризалатау ул кәлимә шәһәдәне боза. Чөнки ошо кеше Аллаһ Тәгаләгә һыйынмай, был ошо енгә һыйына. Беренче ризалатала һәм аның зарарынан, ошо ендән зарарынан, ошо ендән һыйына. Шуны белдерә тиешбез. Һәм мисал өчен Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, Ен сүрәһендә 6-нчы аятында: "Ва аннаху кана риҗалун минал инси я'узуна би риҗалин минал җинни фазадуһум раһақа." Кешеләрдән кайһы береһе ендәрдән ярдәм һораны. Ендәр улардан курку шөрләвен күреп, алардан куркуларын гына арттырды дигән. Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кешеләрдән кайһы береһе ендәрдән ярдәм һораны. Ендәр улардан курку шөрләвен генә арттырды ди Аллаһ Тәгалә. Һәм Ибн Кәсир муфассир әйтә, элек яһилият вакытында гарәпләр юлга чыкһалар ди, һәм бер сөллеккә чыккан сакта сөллектән үтәләр яки шунда юкларга яталар. Ошо вакытта ошо ендәрде ризалатып төрле курбанлыктар салалар, төрле әйберләр бирәләр калдырап. Моны бул ендәрде, мондагы ендәрдән безгә зыяны, зарары теймәһен өчен аларда ризалатабыз дип хөт халалармы яки һау халалармы яки курбан салалармы. Ул гарәпләрдән элекке борынгы яһилияттәге булган юлалары. Һәм ошо кешеләр, ошо гарәпләр Аллаһ Тәгаләгә һыйынмагандар, ошо ердәге булган, урындагы булган шайтанга, енгә һыйынгандар. Ошо нидән алардан зарарынан, зыянынан куркып һәм шөрләп.
Әмма ләкин ошо йендәр, шундагы булган йендәр, сөлектәге булган йендәр, ошо кешеләрнең кылыктарын күреп, булар бездән курка дип, алар бу кешеләр бездән курка дип, куркыш шөрләп кенә безгә, ягъни шундый нәмәләрне алып киләп дип, ныграк куркыта ди. Ныграк куркыталар ди. Һәм кешеләрдән үзләрен өстен күреп, ошо кешеләрне, сәфәрчеләрне ныграк куркыта торган инелар ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шуларны сифатлап, шуларның турасында әйткән: "Ва аннаху кана риҗалу минал инси я'удуна би риҗали минал җинни фазадуһум рахаqa." Кешеләрнең кайһы береһе ендәрдән ярдәм һораны, ендәр уларның курку шөрләрен генә арттырды ди. Әгәр дә инде кеше енгә һыйынһа, ендәргә, шайтандарга һыйынһа, ошо вакытта аның кәлимә шаһадаһы бозыла, кәлимә тәүхиде бозыла. Bir misal әйтәм, кайһы кеше, мәсәлән, өйдә тыныч кына утыра, бер нәмә төштеме, яки бер нәмәне күрдеме, ул яки төшендә бер йенде күрдеме, бер шайтанды күрдеме, вәсвәсә коткыһынан булган бер төште күреп, ул хугына башлай. Кыскырып, агырып, хугынып башлай. Мусулман кеше алай эшләргә тиеш түгел. Кайһы гади халык әйтә, әгәр дә инде шайтан куркыта башласа, хугынырга кирәк дип, юк, хөрмәтле мәгать, ул дөрес булмай. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте шундый сүзләрне. Хаула бинт Хашим дигән сахабиянан килтерелә. Мин ишеттем, нисек безнең хөкүкле пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: әгәр дә инде берегез бер кайда кунха, ошо вакытта бер йердә кунха, яңа йердә кунха, ошо вакытта әйтһен: "А'уду би калиматиллахи таммати мин шарри ма халак." Аллаһ Тәгаләгә барлыкка китергән зарарынан, зыянынан уның камил булган хүзләренә һыйынам дигән. Ошо вакытта әгәр дә ошо кеше шул хүзләрдә әйтһә, ул ошо йердәге булган зыян, йендәрдән зыяны һәм йердән зыяны булмаясак, ошо йердә булгансы дигән. Әгәр дә инде кеше ошо хүзләрдә әйтһә, барлыкка китергән Аллаһ Тәгаләнең заранынан, зыянынан, уның камил булган хүзләренә һыйынам дигән, ошо вакытта ул имен аман йөрәсәк. А'уду би калиматиллахи таммати мин шарри ма халак. Ул гарәпсә була, гарәпсәһен ятлаһагыз, ул яхшырак була. Чөнки гарәп сүзләрдән тәэсирләре ныграк, хөрмәтле мәгать. Һәм әгәр дә инде шуның өчен моны кайһы дугалар бар, шул дугаларда нисек пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям китергән, нисек безгә әйткән, шулай ук без әйтергә тиешбез гарәпсә һәм мәгънәһен аңлап та, иншалла. Ошо вакытта хүзен тәэсире нык була. Әгәр дә инде без мәсәлән башкача гына әйтһәк, ошо хүзләрне барлыкка китергән Аллаһның заранынан, зыянынан, уның камил булган хүзләренә һыйынам дигән, бу вакытта аның тәэсире әзрәк була. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә дугаларны кабул итүсе, пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям өйрәткәнсә, ул камилрак була, ошо хүзләр һәм тәэсирләре ныграк була. Шуны без белергә тиешбез, хөрмәтле ямагат. Әгәр дә инде һыйынуды эзләһәк, Аллаһ Тәгаләгә генә һыйынабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә моны Куръан Кәримдә без укый башлансак та, уга һыйынып укый башлайбыз. А'уду биллаһи минаш шайтанир раҗим дип, а'уду биллаһи минаш шайтанир раҗим, ул һыйыну хүзләре, ул гыйбадат хүзләре. Аллаһ Тәгаләгә шайтандан, куылган шайтандан Аллаһ Тәгаләгә Ар-Рахман Ар-Рахим, Аллаһ Тәгаләгә һыйынам. Шул аның мәгънәһе а'уду биллаһи минаш шайтанир раҗим, таш менән бәрелгән шайтандан Аллаһ Тәгаләгә һыйынам. Шул мәгънәһе. Һәм ул Аллаһ Тәгалә безгә өйрәтә, ул гыйбадат дип, һәм әгәр дә инде без эзләһәк, ошо һыйыну йерләрен яклаусылык эзләһәк, без Аллаһ Тәгаләнән генә һорарга тиешбез. Аллаһ Тәгалә ул хак яклаусы һәм ул хак курсалаусы. Шуны без белергә тиешбез, иншалла. Һәм ул үз ярдәм һораган бәндәһенә, адәм балаһына ул ярдәмын бирер һәм үзе яклар һәм хаклар, иншалла. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.